Бар иде бер күл тирә-ягында саз, көн итә иде монда бака һәм ике каз. Дус булып торды болар бергә-бергә. Көннән-көн сеңә күлнең суы җиргә, казларга уңайсызланды йөзәргә. Ике каз китми булмас бу җирдән дип, килделәр бака белән саубуллашырга. Якынлашты су бетәргә, мәҗбүр булдык инде бу җирдән китәргә. Бака әйтә, сусыз мин дә тора алмыйм, инде соң алай булгач миңа нишләргә? Мөмкин түгел көн күрүем сусыз җирдә. Зинһар, алсагызча мине үзегез белән. Үзе уйга калды, ничекләр барып җитәргә? Ике каз, ярый алай булса диделәр дә, чыбыкның икебез ике башыннан күтәрербез, ә син тешләрсең уртасыннан. Безне күреп кешеләр гаҗәпләнә калса, сакланырсың авыз ачып сөйләшүдән. Чыбыкны тешләп алды Бака әфәнде, казлар да бик югары очып менде. Казларның уртасында бака бар дип, карап торган һәммә кеше гаҗәпләнде. Күргән бер кеше эче катып көлде. Боларның көлгәннәрен бака да белде. Күзегез чыксын кешеләр димәк булып, авызын ачкан иде. Тәштә дә үлде. Уйласаң, монда да бар бер гыйбрәт. Сүзне дә урынында сөйләү кирәк. Нәсихәтне тыңламасаң, күп сөйләсәң, зарарын үзең күрерсең, барыннан бигрәк. Җыелыш бара. Төн уртасы килеп җитә. Тукран халкы берсен-берсе тәнкыйть итә. Эшне яңача корырга кирәк диләр. Шаблоннардан котылырга кирәк диләр. Туйдырды ди безне барсыннан да элек. Бөтен эштә бер төслелек, бер төрлелек. Карар ителә, тәнкыйть белән килешергә, яңа алым табып эшкә керешергә. Иртән иртүк кызу эшкә тотыналар, тырышып-тырышып тукылдыйлар тагын алар. Ләкин үзгәрмичә, кичәгечә, былтыргыча, тик үз тавышлары белән мавыгалар. Кызганычка каршы бездә дә бар шундыйлар. Трибунадан яңалык дип лыгырдыйлар. Эштә шаблон казанында быгырдыйлар.